الحمد لله الذي من علينا بواسع عطائه ونعمه وأسبغ علينا من فيض جوده وكرمه واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة نرجو أن تكون خالصة صادقة لوجهه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أكرم الناس نسبا وأفضلهم خلقا وأدبا صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما تمين إلى يوم الدين. Büyük Rabbimiz Allah Subhanahu wa Ta'ala Kur'an-ı Kerim'de bizge emir etip ayta: "Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve qala rabbukum ud'uni astajib lekum. İnnellezîne yestekbirûne an ibadeti seyedhulûne cehenneme dâhirin." Hamdi sizning Robbigiz Allah Teala aytdi, emir etdi: "Ud'uni astajib lekum." Миңа ялварыгыз, миңа дуга кылыгыз, мин сезгә ди җавап бирермен. Һәм дөреслектә шул кешеләр кем ди? Ястакбируна ан ибадати, миңа гыйбадат кылудан баш тарталар. Тәкәбберлек кылалар, үзен моннан өстен күрәләр ди, белсеннәр ди, алар ди җәһәннәм утына ди түбәнсетелгән хәлдә керерләр ди. Шулай итеп Аллаһ Тәала безгә аннан гына сорарга, аңа гына дуга кылырга әмер итә. Һәм инде дугага килгәндә, менә шушы дуга нәрсәне аңлата? Дуга ул Аллаһ Тәаләгә, Аллаһ каршында үзеңне мискин хәлеңдә, мохтаҗлык хәлендә күрсәтеп, аннан Аллаһ Тәаләдән үзеңә файдалы нәрсәләрне сорау һәм зарарлы зыян нәрсәләрдән саклауны таләп итү. Гади тел белән әйткәндә, дуга ул сорау. Дуга белән кеше үзенең түбән, загыйф һәм мискин зат икәнлеген туя һәм Раббысыннан ярдәм өмет итә. Дуга Аллаһ каршында иң хөрмәтле нәрсә. Чөнки дуга гыйбадәтнең иң югары өлеше. Һәм Аллаһ Тәала кешеләрне һәм җиннәрне үзенә генә гыйбадәт кылыр өчен яратты. Һәм гыйбадәтнең иң яхшысы, иң күркәме, Аллаһ каршында Аллаһ Тәала яраткан гыйбадәтләрнең берсе ул да булса Аллаһ Тәаләдән сорау, Аллаһ Тәаләгә дуга кылу. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең хадис шәрифендә булай дип әйтте: "Ләйсә шәйъун акрама алаллаһи тәала мин ад-дуа." Һәм Аллаһ Тәала каршында дугадан да хөрмәтлерәк нәрсә юк дип әйтте. Һәм шуңа күрә дә Аллаһ Тәала Раббыбыз Аллаһ Тәаләдән дуга кылуыбызны ярата. Һәм Бакара сүрәсендә Аллаһ Тәала бу хакта әйтә: "Аузу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Ва иза салака ибади анни фа инни қариб, уҗибу даъвата-да'i иза да'ан, фальястаҗибу ли ва ю'мину би ла'аллахум яршудун." Әйди Мухаммад, әйди кулларыма, әгәр ди кулларым ди минем хакымда, минем турында сорасалар ди, мин әлбәттә якынмын ди. Миңа сораучыга сораган әйберне сораганын бирермен ди. Әмма сораучылар да миңа ышансыннар, миңа иман китерсеннәр һәм мин кушканны үтәсеннәр, мин тыйганнан тыелсыннар, шул вакытта алар туры юлдан баручылар булыр дип әйтә Аллаһ Тәала. Һәм инде башка бер хадистә Абу Хурайрадан риваят ителә, Пәйгамбәрбез алейхиссалам әйтте: "Мен лам яд'уллаһа гадиба Аллаһу алейх." Кем ди Аллаһ Тәаләгә дуга кылмаса, дуга кылуны калдырса ди, Аллаһ Тәаләнең бу кешегә ачуы булыр дип әйтә. Шулай итеп Аллаһ Тәалә дуга кылуыбызны ярата. Һәм бу иң күркәм гыйбадәт. Һәм шул вакытта әгәр без дуга кылмасак, Аллаһ Тәаләне онытсак, Аллаһ Тәаләнең андый кешеләргә ачуы булачак дип Пәйгамбәр алейхиссалам әйтте. Һәм шуңа күрә дә мөхтәрәм җәмәгать, әгәр уйлап карасак, Раббыбыз Аллаһ Тәалә шушы галәмнең, ике дөньяның да патшасы, хуҗасы. Һәм бөтен байлыклар Аллаһ Тәаләдә. Һәм инде Аллаһ Тәалә нәрсә әйтсә шул була. Һәм Аллаһ Тәалә кешеләрнең дә, җиннәрнең дә, хайваннарның да һәм башка бөтен мәхлукларның хуҗасы, Раббысы. Һәм инде уйлап кына карасак, әгәр без бер хаҗатыбыз булса, бер проблемабыз булса, без барабыз өстә торучы кешеләргә, чиновникларга сорау белән киләбез, мәсәлән, җир мәсьәләсе булсын, йорт мәсьәләсе булсын, башка проблема. Һәм уйлап кына карагыз, бу кеше сезгә, зур кеше, чиновник әйтсә,
Сора ди, мин сиңа бирермен ди. Ләкин ди, менә шул әйберне генә эшләргә кирәк ди. Шушы документларны тутырырга кирәк, тегендә барып подпись куярга кирәк, кул куярга кирәк дип, без әлбәттә нәрсә ашыгып моны эшләр идек. Әгәр безгә шундый вәгъдәне бирсәләр. Амында бөтен дөньяның хуҗасы Раббысы, Раббыбыз Аллаһ Тәала, бу дөньяның да түгел, ахиратның да хуҗасы. Нәрсә дип әйтә? Уд'уни астаҗиб лакум. Миннән сорагыз ди, мин сезгә ярдәм бирермен ди, һәм сезгә җавап бирермен дип вәгъдә итә. Һәм инде әлбәттә Аллаһ Тәала үз вәгъдәсен бозмый. Һәм менә дуа кылуга килгәндә, нинди генә эшне башкарсак та, булсынмы ул мәсәлән берәр эшне башлау, бизнесны башлау, булсынмы ул сәфәргә чыгу, булсынмы ул ашарга пешергәндә булу, булсынмы ул йорт төзегәндә һәм башка эшләрдә без һәр вакыт Раббыбызга таянырга, аңа тәвәккәл кылырга, аннан ярдәм сорарга тиешбез. Һәм без моны эшләсәк, безнең балаларыбыз моны күрсә, чөнки без балаларыбыз өчен, оныкларыбыз өчен үрнәк булып торабыз. Являемся лучшим примером для наших детей, для своих детей. Һәм бу балалар күрсәләр, менә кара әле, минем атам нинди генә дәрәҗәгә ирешмәсә дә, кулларын күтәреп кемнәндер сорый иде дип. Шунсы гына истә калса, альхамдулилlah, яхшы булыр. Һәм безнең балаларыбыз, оныкларыбыз шуны күреп, әлбәттә, иншалла, үзләре дә Аллаһ Тәаләгә кайтырлар, Аллаһ Тәаләдән дуа сорарлар. Әгәр инде балаларыбыз моны күрмәсә, кайдан алар моны алсыннар, кайдан өйрәнсеннәр. Һәм инде дуа бәла казаның юкка чыгуына, аның бетүенә зур сәбәп булып тора. Дуа белән кеше төрле авыр хәлләрдән чыгу юлын таба. Һәм Абдулла ибн Умардан риваят ителә, Аллаһның Нбисе алейһиссалам әйткән: "Инна ад-дуаа янфa'у мимма назал ва мимма лам янзил фa'алейкум ибадаллаһи бид-дуаа." Яни Аллаһның Нбисе алейһиссалам әйтте, дөреслеккә ди дуа булган бәла казалардан ярдәм итә ди. Һәм әле ирешмәгән бәла казалардан саклый. Шуңа күрә дә я ди Аллаһның куллары ди күбрәк дуа кылыгыз дип әйтте Аллаһның Нбисе алейһиссалам. Һәм шуңа күрә дә кайбер галимнәр әйттеләр, шушы дуа ди мөэминнең коралы булып санала ди. Һәм дуаның нәтиҗәсен, җимешен адам баласы шунда ук күрергә, шунда ук тойырга мөмкин. Яки Аллаһ Тәала аны ахиратка кичектерергә мөмкин. Аллаһның Нбисе алейһиссалам бер хадисендә әйтә, кем ди гөнаһлы эшләр яки туганлык җипләрен үзүне сорамыйча, башка нинди генә булса нәрсә сораса ди, Аллаһ Тәала аңа ди сораганын бирә, яки шуңа тиң булган явызлыктан саклый. Һәм бу хадистан күрелгәнчә, әгәр ди адәм баласы Аллаһ Тәаләдән гөнаһ сорамаса, гөнаһ эшләүне сорамаса, Аллаһ Тәала ул кешегә ди шул сораган әйберен бирә, яки аңа тиң булган башка әйберне хәерлесен насип итә ди. Һәм башка хадистә риваят ителә, Пәйгамбәр алейһиссалам булай дип әйтте: Мусульман кеше ди, мөэмин кеше ди, Аллаһ Тәаләдән нәрсә генә сорамасын, һичшиксез ди, Аллаһ Тәала аның сораганын бу дөньяда бирер. Яки ди, аны ди ахиратка тикле дә кичектерер ди, һәм инде әгәр ди ул сораганын ашыктырмаса ди. Әйе, шулай була, кайбер очракларда адәм баласы сорый, җавабын, нәтиҗәсен күрми, бәлки Аллаһ Тәала аның нәтиҗәсен, хәерлесен ахиратка кичектереп куйгандыр. Һәм инде Ибн Раҗаб исемле алимыбыз булай ди: һәрбер ди дуа кабул була, ләкин аның кабул булуы төрлечә була ди. Кай вакытта соралган нәрсә кабул була, а кайбер вакытта аңа шушы тиң әйбер бирелә дип әйтте. Һәм шулай итеп, әгәр без Аллаһ Тәаләдән берәр нәрсә сорасак, аның берничә нәтиҗәсе булырга мөмкин. Яисә Аллаһ Тәалә шул вакытта бирергә мөмкин бу сораган әйберне, яки безнең өчен, безнең файдабыз өчен Аллаһ Тәалә белә, ул безгә файдалы түгел һәм башка әйбер белән безгә алыштырып бирә, яки Аллаһ Тәалә аны кичектереп соңрак бирергә мөмкин. Булар бөтенесе дә Аллаһ Тәаләнең теләге буенча, Аллаһ Тәаләнең әмере буенча. Шуңа күрә дә җәмәгать, Аллаһ Тәаләдән сорыйк. Аллаһ Тәаләгә дуа кылуны онытмыйк. Нинди генә эш булсын, зурмы, бәләкәйме булсын, Аллаһ Тәаләгә ялварып, Аллаһ Тәаләгә кайтып, кулларыбызны күтәреп дуа сорарга кирәк. Һәм инде иң яхшы, иң зур бүләк, әйбәт инде иң зур ниъмәт ул әлбәттә һидаят. Һәм шуңа күрә дә иң беренче булып без Аллаһ Тәаләдән һидаятны сорарга тиешбез. Һәм инде дуаның башка ибадәтләрнең кебек үз шартлары, үз тәртибе бар.
Телибез икән, Аллаһ Тәгалә шушы безнең дугаларыбызны кабул итсен һәм дугаларыбыз кабул булуын телибез икән, әлеге шартларны үтәргә кирәк. Кыскача гына әлеге шартлар турында әйтеп китәсем килә. Һәм инде беренче шарт булып тора, дуга кылганда шуны белергә кирәк. Дуга кылучы Аллаһ Тәгаләдән генә сорарга тиеш. Аллаһтан башкага дуга белән ялвару рөхсәт ителми һәм динебездә тыела. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә ул бер үзе генә бу дөньяның, бөтен галәмнәрнең хуҗасы һәм аны барлыкка китерүче, ул гына бөтен нәрсәгә кодрәтле зат һәм ул гына безнең гыйбадәткә, дуга кылуга лаеклы зат. Һәм инде бүгенге көндә хәтта үзен мусульман дип әйтүчеләр татарлар арасында һәм башка инде халыклар арасында күреп торабыз. Үзен мусульман дип әйтүчеләр башка әйберләрдән дуга сорыйлар, башка әйберләргә өметләнәләр. Мәсәлән, кемдер таштан ярдәм сорый, кемдер агачтан сорый, кемдер анда төрле илләргә барып, әйбит, ниләрдә статусларда күрәбез, фотолар куялар, ниндидер Будда янындамы, башка әйберләр янындамы, яисә бакап кайтып, игә куялар акча килсен дип, әйбит. Бу әлбәттә, бу эшләр динебездә тыела һәм рөхсәт ителми. Һәм моның хакында Аллаһ Субхаһу ва Тәгалә Юнус сүрәсендә 106-нчы аятында әйтә: Аузу биллаһи минеш шайтанир раҗим. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. Ey Muhammed, сиңа ярдәм дә, зыян да, зарар да китерә алмаслык затлардан ди, әйберләрдән ди сорама ди, аларга дуга кылма ди. Әгәр ди син моны эшләсәң, فإن فعلت ди, һәм әгәр ди син моны эшләсәң, Аллаһ Тәгаләдән башка заттан сорасаң ди, فَإِنَّكَ مِنَ الظَّالِمِينَ. Шул очракта ди, син зулым кылучылардан булырсың дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Һәм Имам Аль-Куртуби әйткәнчә, менә шушы дуга кылма дигән сүз ди, нәрсәне аңлата? Аллаһ Тәгаләдән башкага гыйбадәт кылма ди. Ни өчен? Чөнки галимнәребез, сахабаларыбыз, сәләфләребез һәр вакыт дуга кылуны һәм инде шушы гыйбадәт кылуны бер итеп күрә иделәр. Һәм нәрсә дип әйтә? Әгәр ди син башкадан сорасаң, башкага гыйбадәт кылсаң, син ди зулым кылучылардан булырсың. Ягъни ди шушы гыйбадәтне, дуга кылуны үз урынына куймыйсың ди, тәртипне бузучы булырсың ди. Һәм Имам Ат-Табари әйткәнчә, Алла сакласын, андый кеше ди мушрикләрдән булыр дип әйткән. Шуңа күрә дә мусульман кешесе, мөэмин кешесе үзен мусульман дип әйтүче һәр вакыт бер Аллаһ Тәгаләдән генә сорый һәм башка әйберләрдән сорамый. Шуңа күрә дә оныкларыбыз турында, балаларыбыз турында уйларга тиешбез. Когда видим родственники или наши дети, внуки спрашивают у кого-то другого, обращаются к кому-то другому, мы должны их предупреждать, должны им объяснять, что нашей религии это не разрешается. Моны онытмаска кирәк. Һәм шулай ук Абдулла ибн Аббаска Пәйгамбәр алейхиссалам насихат биргәндә, шушы туганына насихат биргәндә, әгәр ди берәр нәрсә сорасаң ди, birər нәрсә сорарга теләсәң ди, Аллаһ Тәгаләдән сора. Әгәр ди ярдәм сорарга теләсәң, Аллаһка мөрәҗәгать ит дип әйтә иде. Бу беренче шарт. Икенче шартка килгәндә, дуганы сораучы Аллаһ Тәгалә кушканны үтәргә тиеш һәм Аллаһ Тәгалә тыйган әйберләрдән тыйлырга тиеш. Һәм моңа хадис китереп була, кайбер вакытта кеше әйтә, менә ди Аллаһ Тәгаләдән сорыйм, нәтиҗәсен күрмим, җавабын күрмим, шундый кешеләрне ишетергә туры килә. Ләкин бу кеше уйларга тиеш, бәлки аның берәр эше, бәлки аның ризыгы, бәлки аның эше, яисә аның киеме хәләл түгелдер, шуның сәбәпле Аллаһ Тәгалә аңа җавап бирми. Һәм мәшһүр булган хадистә Пәйгамбәр алейхиссалам мисал итеп китерә ди. Бер хадисендә Аллаһның Исә алейхиссалам тузанга баткан, туздырылган чәчле, озак вакытта сәфәрдә булган кешене искә алды. Ул кеше ди кулларын күтәреп Раббысына ялвара һәм Раббысыннан сорый: "Я Раббым" дип кабатлый. Әмма ди, аның ашаганы харам ди, аның эчкәне ди харам ди, аның киеме харам ди, һәм ул харам белән тукландырылган, аңа ничек итеп җавап бирелсен дип Пәйгамбәр алейхиссалам әйтә. Шулай итеп, мөхтәрәм җәмәгать, ризыгыбыз турында, киемнәребез турында, шушы мал турында уйларга тиешбез, хәләл булырга тиеш. Әгәр инде хәләл булмаса, Алла сакласын, харам булса, ул вакытта андый кешегә дугага җавап бирелми, андый кешенең дугасы кабул ителми. Өченче шарт: дуга кылганда
Аллаһ Тәаләдән сораганда шын күңелдән сорарга кирәк, шикләнмичә. Һәм моның турында Пәйгамбәр алейһиссәлам әйтте: "Удуллаһ ва антум муқинуна бил иҗаба ва аламу анна Аллаһа ла ястаҗибу дуаан мин қалбин гафилин лахин." Әгәр ди Аллаһ Тәаләгә дуа кылсагыз ди, дуа кабул ителер дип дуа кылыгыз ди. Шикләнмичә дуа кылыгыз һәм белегез ди, Аллаһ Тәалә гафил һәм игътибарсыз, күңелдән, калыптан, йөрәктән ди дуаны кабул итми. Шуңа күрә дә дуа кылганда теге шикләнмичә, а может ответить, а может нет түгел. Точно 100% дуа кылганда Аллаһ Тәалә җавап бирер дип дуа кылабыз. Аллаһ Тәалә ишетә дип, Аллаһ Тәалә булдыра ала дип, Аллаһ Тәалә минем Раббым, Аллаһ Тәалә мине ярата һәм бу сораган әйберем ул ди изгелек. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәалә җавап бирер дип дуа кылабыз. Әгәр инде җавап бирмәсә, шул вакытта, значит, соңрак нәтиҗәсе булыр, яисә аннан да хәерлесен Аллаһ Тәалә насыйп итәр дип өметләнәбез, дуа кылабыз. Һәм инде дүртенче шарт, дуа кылганда, сораганда шушы рөхсәт ителгән әйберләрне сорарга кирәк. Аллаһ Тәалә тыйган әйберләрне сорарга рөхсәт ителми, аннан ерак булырга кирәк. Һәм инде дуаның әдәпләренә килгәндә, шушы дуаларыбыз кабул булуын теләсәк, шушы әдәпләрне үтәсәк яхшы булыр иде. Дуаны Аллаһ Тәаләгә мактау һәм хәмд сана сүзләре белән башлау һәм Пәйгамбәр алейһиссәламгә салават әйтү белән башлау. Икенчедән, үзеңнең хата һәм гөнаһларыңны тану. Өченчедән, өметләнү, катгый рәвештә Аллаһ Тәаләдән дуа сорау. Һәм инде дуа кылганда 3 тапкыр кабатлап сорау, кыйблага юнәлү, кул күтәреп Аллаһ Тәаләдән сорау һәм сораган нәрсәгә Аллаһ Тәаләнең исемен туры китереп сорау. Мәсәлән, әйтәбез: "Я Рахман, мине рахим кылсаң идең" дип, "Я Гафур, мине гафулардан кылсаң" дип, "Я Раззак, син ризык бирүче, миңа халал ризык насыйп итсәң" дип, шулай итеп кылсак дуаны яхшы булыр иде. Һәм инде шулай Аллаһның Җиса алейһиссәлам безгә кайсы очракларда, кайсы вакытларда дуа кылуының тәртибен аңлатып бирде. Һәм мәсәлән, андый хадисләр күп, в каких ситуациях, в каких положениях нужно делать дуа. Таких хадисов много, берничәсен генә китерик. Пәйгамбәр алейһиссәлам әйтте: 3 төрле дуаның кабул булуында шик юк ди. Беренчесе ди мусафир кешенең дуасы, икенчесе ди мазлум, зулым кылынган кешесе ди, рәнҗетелгән кешенең ди дуасы, һәм өченчесе ди атаның баласы өчен кылынган дуасы ди. Шушы 3 дуа кабул булуда берни дә шик юк дип Пәйгамбәр алейһиссәлам әйтә. Шуңа күрә дә сәфәрдә булсак дуа кылыйк. Алла сакласын, әгәр кешене рәнҗетсәк, белегез, Аллаһ Тәалә аның дуасын кабул итә. Һәм шулай балаларыбыз өчен кылынган дуа кабул ителә. Шушы дуа кылуның вакытына килгәндә, инде билгеле булганча, шушы Кадр кичәсендә кылынган дуалар кабул ителә. Төннең 3нче азагы өлешендә, азан белән камәт арасында, яңгыр яуганда, җомга көннең 1 сәгатендә, фарыз намазларыннан соң кылынган дуалар, һәм инде мусульман кардәшең өчен, шушы кардәшең булмаган вакытта аның өчен кылган дуаң шулай кабул ителә. Һәм әле фәрештәләр өстәп нәрсә дип әйтә, сиңа да шунсы булсын дип әйтәләр ди. Әгәр үзеңә машина теләсәң, әйбит, кардәшең өчен машина сора. Ул вакытта фәрештәләр синең өчен дуа кылыр. Шулай мәсәлән Рамазан аенда авыз ачканда кылынган дуалар. Һәм инде бүген җомга көне шушы көн белән кулланып калыйк, шушы фурсат белән кулланып калыйк. Бу көндә Аллаһ Тәалә җомга көннең 1 сәгатендә, без ул сәгатен белмибез, ләкин Аллаһ Тәалә шушы җомга көндә кылган дуаларны кабул итә. Һәм инде шушы җомга көнне күбрәк Пәйгамбәр алейһиссәламгә салаватлар әйтеп, шушы дуалар кылып үткәрсә хәерле булыр иде. Ва aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iri jama'atil muslimin innahu huwal ghafurur rahim as-sami'ud du'a.